Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Kütüp тұрылған қадірлі бір қунақ якынлаша. Бұл да болса Рамазан айы, Рамазан шариф. Рамазан айы әлбәттә қадірлі бір қунақ рәвешендә безгә үзенең бүләкләрен дә алып килә. Үзенең бүләкләре ул да булса Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, мәгъфирәте һәм уттан котылуыбыз. Бу бүләкләргә ия булыр өчен әлбәттә без мөмин мөселманнар буларак инде Рамазан айына, Рәҗәб айларында, Шагбан айларында әзерләнә башладык. Мөбарәк булган кичәләрне уяу булып, көндезләрен ураза тотып, әкренәп үзебезнең әзерлегебезне күрсәттек һәм мөбарәк булган Рамазан айын каршыларга әзерләндек. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы Рамазан айларын инде әлбәттә мөбарәк кылсын. Бу айларда Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешәбез. Һәм шушы ай турында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә Коръәни Кәримдә шундый хәбәр җиткерә. Рамазан айы ул да булса мөбарәк булган бер ай. Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәриме ингән ай. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте мөмин мөселманнарга якынайган ай. Һәм әлбәттә без бу вакытта күбрәк изгелекләр эшләсәк, буларның кабулияте дә әлбәттә югарырак дәрәҗәдә була. Буларның дуаларыбызның кабул булуы, изге әмәлләребезнең Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ирешүе шулай ук югары дәрәҗәгә күтәрелә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте якынаю нәкъ менә шушыны аңлата. Шулай ук махсус Рамазан айына тиешле булган бер гамәл гыйбадәт ул да булса ураза. Ураза турында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә шундый сүзләр әйтә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттакун. Әй иман китергән бәндәләр. Әй Аллаһ Тәгаләгә иман китердем, ышандым дип әйткән кешеләр. Сезнең өчен Рамазан айында ураза фарыз булды. Элекке кавымнарга Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның алданрак булган пәйгамбәрләрнең кавымнарына фарыз булган сыман безгә дә бу гамәл гыйбадәт фарыз булды. Ягъни бу ураза дигән гамәл гыйбадәт безнең өчен генә түгел, элекке кавымнар өчен шулай булган. Ләкин бүгенге көндә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәте буларак без дә шушы уразаны Рамазан айында тотсак, әлбәттә безнең өчен фарыз булган гамәл гыйбадәтне үтәгән булырбыз. Һәм шуның бәрабәрендә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына да ирешәбез. Шуңа күрә әлбәттә инде Рамазан айына махсус булган гамәл гыйбадәт ул да булса ураза. Таң җәелгәннән алып кояш байганча хәтле хәлал булган ризыклардан, хәлал булган эчемлекләрдән, хәлал хатыннарыбыздан һәм ирләребездән ярагайып торуыбыз, читләшүебез безнең өчен фарыз. Ни өчен бу гамәл гыйбадәтләрне үтибез? Ни өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә буларны йөкләде соң дигәндә, Раббыбызның ризалыгына ирешү өчен. Үзебезнең нәфсебезне тәрбияләп, үзебезнең тормышыбызны тәртипкә китереп, Раббыбызның ризалыгына ирешер өчен. Нәкъ менә шушы фикерләрне, шушы уйларны тотып, бу ураза гамәлен башкарабыз. Шулай ук Рамазан айына гына хас булган бер намаз ул да булса, ястү намазыннан соң укыла торган тәравих намазлары. 20 рәкъгать тәравих намазларын укып, аякта турып, сәҗдәгә, рукукларга китеп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешәбез. Гамәл гыйбадәт, шушы гамәл гыйбадәтне үтәгән вакытта, бигрәк тә җәмәгать белән мәчетләрдә үтәгән вакытта, әлбәттә, күңелләребез күтәренке рәвештә инде Раббыбызның ризалыгына ирешергә бер мөмкинлек, бер форсат. Мөмин мөселманнар мөхитендә булып, инде бер-беребез белән янәшә булып, шушы гамәл гыйбадәтләребезне үтәгән вакытта күңелләребез дә күтәрелеп китә. Әлбәттә, шушы махсус Рамазан айына гына ия булган гамәл гыйбадәтләрне шушы айда гына башкара алабыз. Шушы айда гына аның тәмен таба алабыз. Шуңа күрә әлбәттә, бу айның мөбарәк булуы, бу айның фазиләтләре нәкъ менә шушы гамәл гыйбадәтләр аша күренә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте аша күренә. Инде ниһаять бер атнадан әзрәк вакыт калып бара. Үзебезнең җирлектә 2023 елда Рамазан айы 22 мартның киче белән ястү намазыннан соң беренче тәравих намазы белән башланып китә. Шуннан соң 23 март көнне беренче көн ураза тотабыз. Рамазан айларын
гамәл гыйбадәттә, ураза тотып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп үткәргә һәммәбезгә дә насыйп булсын. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кылган гамәл гыйбадәтләребезне кабул итсен. Раббана атина фид дунья хасанату ва фил ахирати хасанату ва кина азабан нар. Аллаһу акбар.